Dostlar, tuğanlar, hamпасти tuğanlar, selam sizge Qozon Kremlinden, Qozon Kirmeninden bugün 30 avgust, bugün Татарстанның туған күні һәм шул майдан бәйрәм чаралары бик күп. Хәзер Кремльдә гөрли Дәрт Фест дигән чара. Менә монда безнең Фәүзия апа да йөри. Хәзер аның фикере Фәүзия бәйрәм, аның да фикерләрен сорыйк әле. Kızlarga alkışlayın. Дәрт Фестта мин үзем генә түгел, дуслар. Менә безнең Алсу апа бүген минем кемем? Arkadaşım diye айтayım. Просто вот так клинообразный, потом соединяется с последующей. В серединке она такая волнообразная. Мы как бы идем, пишем. Bunda мастер-класс. Bunda мастер-класс бара. Bunda пиялаларны бизиләр. Bunda шулай ук гарәп шрифты белән нәрсәдер ясыйлар. Һәм монда мозаика бар. Монсы милли бер түгел ахысы. Менә. Алсу апа нәрсәгәдер киенде. Нәрсә булды? Әйтем, кая барсаң да Алсу Фатхуллина, име? Мәскәүләр басты бүген Казанны. Кара, акча чыгарган. Линар бер үзем алып тибетем. Шулай менә. Я былай карыйсың, как будто бүтән җирдә сез һәм Мин менә соңгы сулышым кебек таптым. Рафаэл абыны таптым. Урай заказ биргән идем. Вот, ул киткән каядыр хәзер. Әйтегез әле. Хәзер килә ди. Бәясе күпме Алсу апа, менә курай алырга теләүчеләр булса? 2100 ме? Арзан бит. Мин инде уйлаганым, кая бер 10000 тора дип. Хәзер мин сиңа әйтәм, ничек аны разница. Менә мин алдым 1200-гә. А ул простой гына. Ну, нәрсә дип атала соң? Менә içinde тимер юк. Ни генә. Камыш кына төшә. А ул 1200. А моның күрәсеңме? Içinde тимер. Вот разницасы шул гына. Ну, авыррак та именно бу тешләрдә. Короче, тегесе минем Сез арзанын алдыгыз, әйме? Юк, кыйммәтенме? Мин белмим кайсында кыйммәт тагын. Может быть, еще кыйммәт. Сез нәрсәгә карап сайладыгыз соң бу курайны? Мин шулай баскычлап күчәм инде. Беренче 1200 алдым. Хәзер 2100 алдым. Димәк, осталык арткан сайын курайның да бәясе арта һәм сыйфаты арта, әйме? Мин анардан 5000-лек тә алган булыр идем. 5000-лекне дә шулай рассчитывала. Ну, ондайлар белмим мин. Хәзер тикәч сөйләшергә кирәк аны белән. Бәлки 5000-леген алырсыз, әйме? Дудиес булса. Дудиес булса. Нәрсә соң дудиец? Нәмәсәл тональность. Менә мин бит дудиес бу. ДДС? Дудиес. Бу да хрумкымда. Юк, без белмәгән кешегә аңлатыгыз. Мин беләмсең, миндә Юк, ДДС. Дудиес дип атала. Дудиес дип атала. Менә хәзер Рафаэл абый, мин Рафаэл абыны танымыйм да, белмим дә, күргәнем дә юк. Вот. Ләкин курайларын беләсез. Алсу апа, сез ничек уеннарга өйрәндегез соң курайда? Хәтерлисезме, без ток-шоуда сөйләшкән идек, татар белән курай башкорт курай нәрсә белән аерыла? Курай мин аңлам. Башкорт та үзенеке дияме? Башкорт курай ди, татар курай ди. Юк, алар бит аерыла. Башкортларныкы озын. Аларның иштәре. Ләкин бит исә кыскалыкта осталык дигәнсез дә бар. Аларның дип әйтим. Уйнау сулы да башка төрле. Алар уйныйлар теге ирен теш белән ничектер менә шулай. Ә без уйныйбыз булай үреп, флейт. Татарныкы кыска диде. Башкортныкы озын. Менә кара. Бу башкортныкы әйме? Башкортныкы бармысың? Вот шушысымы? Бу башкортныкы әйме? Юк, башкортныкы түгел. Башкая. Без башкортныкы ясамыйбыз. Ясамыйсыз. Исер әйтте бит инде, исер белештерми. Ул белеп әйттеме соң озын дип аларныкы? Да, аларның моны шулай айттырып уйныйлар. Прямо менә бу кулына куялар. Менә шулай айттырып
Менә мен шулай. Шулай тотып, менә шулай уйныйлар. Siz alay уйный аларсызмы икән? Андый сулышым җитмәсен әле. Анда тоталка кирәктер, әйме? Әле хәзер Линар. Әнә килә устагыз. Шундый итальянда менә копия сер. Әйе. Бер малай артта баскан. Ничек инде копия сияр ималай ди. Ну, мужигинде Сәнмесез? Мин сезне төшереп алыйм әле, менә Алсу апа, без икебез дә Мәскәүдән. Сезне бик мактап сөйләде инде, менә Курай барып аласым бар дип. Шаккатып. Кайы мине шушы инде. Әйе, до диез. Аха. Нәрсә дигән аңлата до диез? Миңа аңлата алмады Алсу апа. Менә до диез. Менә до, менәсе диез. Белде? Ул нәрсә өчен кирәк ул андый билге? Менә до нотасы иң беренче нота була. Әйе. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, ки, тәгел. Диезе это шуны ярты тонга тагын күтәрә, это нишкәрәк уйный башлый. Бу димәк түбән тавышлы Юк, бу югары тавыш. бу югары киресенчә. Әйе. Тамашачыларга да аңлатырга кирәк бит. Ул бит инде Курайны авызыңа каптың да өрәсең түгел бит инде. Әйе. Сез куян? Мин Мәскәүдән блок алып барам татарча, әйтче дип атала. Бердән бер милләтчән Мәскәүдә менә Менә Алсу апа, без ток-шоулар яздырабыз. Әйше страницасында. Әйе. ВКонтактеда. Да, алып бара. Менә бөтен халык аны тыңлый, бөтен халык анарга яза, бөтен халык әйе. Менә бөтенебезне ничек дип әйтим, милләткә кайтара. Мәскәү халкы бит ул татарчасын да белми, честно. Күбесе. Уйнап күрсәтегез әле. Әйе. Менә беренче бирим әле. Сезме кассир? Бу минем кызым. Шуңа күрә бөтен эшне белә инде. Уй, сезне Аллам бер Ходай Аллага шөкер. Ни тапканыма шатланам. Шеки мен бүген кич кунам монда. Әле неизвестно кая кунам. Кичек инде. Ну, Резида әйтте дә, әле топ барып табасы бар. Ну, 6-нчы автобусга утырырга, да каядыр барырга, аннан соң аны мине каядыр встречать итә. Ярар. Уйныйсызмы? Әйдә, безнең бит одинаковый. Уйный беләсезме сез? Doğru. Ama lakin tarih boyunca bir dürüstlükle doğru kelmiyor. Шулаймы? İzu ol нәрсе деген сөз. İzu ol көкіректі қаплау үшін. Әйе. Хатын кыздың бетінде ислам дини бойынша bir жерде білініп тұрырға тиіш түгіл матур жерлері. Шулай. Ересің генә. Шуңа күрә хатыннар инде урамнарга чыкканда, кунакларга барганда шушы изүне кигәннәр. Изү узын булган. Изү киң булган. Һәм синең бөтен күкрәгеңне калган кебек каплап торган. Ә монда тар һәм кыска дисезме? Әйе, монда күбрәк менә шул матур, монда матурлыкка матур, Әйе. әмма практичный түгел. Аңлашылды. Тормышчан түгел. Матурлыкка киеп чыгарга була инде. Ә бәяләре ничегрәк сезгә? Бәяләре гомумән инде якын килерлек түгел. Күлмәктән дә кыйммәтрәк. Шулай шул. Әйе, күлмәк үзе 2000, бу 4000. Шуңа күрә бу исрафка керер инде. Әлбәттә бик тырышканда алырга була, әмма ләкин ул исраф. Акча рәмиту була. Шуңа күрә аның бәясе 1000 тәңкә. 1000 тәңкәгә алырга була. Бу бәягә юк. Шулай. Ул бит инде ручной труд диләр инде. Берәмтекләп кенә эшли. Әгәр дә массовый ни булса, Бәлки шулай булырга тиештер массовый менә шул чиракта гына арзан була ала торгандыр, алайым Фәүзия. Интернетта күрәм, матур гына киеп куйган кешеләр бар. Төсләре дә бик матур, капланган да яртылашкан, ну биредә алар юк. Мин шуларны карап йөрим. Аңлашылды. Ярый, рәхмәт Фәүзия. Бүләккә яхшы булыр иде, мин бүләккә эзлим. Ну табарсыз дип ышанып калып. Каушамагыз.
Әфәрин. Менә bir bölmәгә. Аннан соң репортажда мен кул шапкан тавышны нейтермен. Ялгармын. Линар, каралы. Менә минем шунда да күңелем тулды. Бүген инде бәйрәм. Бүген икеләттә бәйрәм. Мен үземнең туган ягыма кайттым. Аннарсын менә яраткан Татарстаным Казан шәһәрендә. Ул бит инде Татарстанымның үзәге. Менә шунда булуыма бик шатмын инде. Оештыручыларга рәхмәт. Бүген бик зур бәйрәм. Шуның өчен яшәсен бу бәйрәм. Менә biz бит инде, Аллалар бит инде. Сез миннән дә алар. Мин инде бераз генә biz яшьләргә шушы менә бәйрәмнәрне дәвам иттерер өчен менә шушылай килеп, миңа бит инде авыр бит инде. Минем яшьтә гармун күтәреп җиргә. Менә барысы шул милләт өчен җирим инде мин менә. Яшәсен шушы бәйрәм, без аны якларга тиеш, без аны сакларга тиеш. Һәм менә ничек дип әйтим инде? Бу шул бәйрәмнәр яшәсен. Амин. Абыйга да сез бериге әле. Әйтә. Менә миңа кызык, ничек сез электр балдыгы ул көйне? Менә нәрсәне генә уйнаса да сез уйный беләсез. Ул нәрсә ничек шулай? Импрофессиональ музыкант. Шуннан икән. Менә ул Америка көйен уйныкан, мин аны уйныйм. Ул сез аны белепмисең, әллә кушылыпмы? Аның механизмы ничек? Менә шулай электр балының кушылып китүнең. Менә слух. Слухка гына. Әйе. Мин әле алдан ятлап куелган, шуннан теге хәтердән чыгарып. Ничек кызык. Менә татарның 2000-нән артык халык кына көйе бар. Күп маның композиторлар язган көйе бар. Ул чиксез. Кайларда укыдыгыз менә сез? Сез известныймы? Мин бит сезне Рафаил абый дип кенә беләм. Минем өчен сез Рафаил абый. Шулай. Мин профессиональ музыкант, мин аны уйнарга тиеш, белергә тиеш. 50 ел это музыкаль мәктәптә это балалар өйрәттем, аларны укыттым. Алар минем эшне дәвам итеп, алар да укыдылар, алар да уйныйлар, дийләр, җырлыйлар. Мин бик шат. Пиалаларны кем ясый сезнең? Кешесе бар име? Татарча беләмесең ул? Сәнмесез? Сез татарча белмисезме? Юк. Кызганыч. Я думаю, татарский фестиваль. Татарча сөйләшмиләр бу фестивальдә. Ник кызганыч. Югыйсә мастер-классы кызык. Алсопа сөйләшмиләр, киттек. Татар фестиваль. Юк. Татар пиалалары. Юк. Менә бу миңа пиала бик кызык булды. Ләкин сөйләшмибез ди татарча. Менә Пишән базарында яхшырак иде. Менә Пишән базарында бөтен кеше диярлек сөйләшә иде. Ләкин менә сез моны ничек кабул итәсез? Каралы. Линар, сез яшьләр турында сөйлисеңме? Юк, Безнең кебек олылар 100% татарча сөйләгән булырлар диде. Монда яшьләр утыра. Менә бүген күрдем мин шундый. Менә без җырлап тордык бит. Менә Мәскәүгә караганда Казан халкы татар моңны, менә гармунны җырларга сусаган. Менә инде менә дәртләнеп, кайсы моңланып тыңлый. Кайсы дәртләнеп җырлады. Мин исем китте. Ант менә Мәскәүдә алай түгел. Башыннан ясый башладыгыз, һәм нәрсә этәргеч булды ясарга курай. Этәргеч булды. Менә монда Казанга күчеп килгәч. Кайда? Нижнекамский районы, это Камский полян дигән нәрсә, это бар, шәһәрчек. Шуннан күчеп килдек без. Бик матур яшәү дә әйбәт. Балалар карыйсың бит. Алар әти әйдәгез безгә. Ул инде без килгәнче, это безгә квартира әзерләп куеп, шунда яши башладык. Аннан башта бөтенебез дә бергә яшәдек. Хәзер игәү генә калдык. Күченгәч кенә ясый башладыгыз курайны, әйме? Нәрсә этәргеч булды соң аны ясарга? Этәргеч булды. Менә шу курайның күтәрелгән шыры иде. Күтәрелгән шыры иде. Шуннан миңа әйттеләр дә, Рафаил абый әйдәле нәрсәтегә безгә бик күп курай кирәк, где-то 750 курай, шуны ясый аласызмы? Әйтәм ясармын, башта ясыйм бер 10 штукны специалистлар белән нәрсәтегә тыңлап карыйбыз. Әгәр дә сез адабыр әйтәсе икән, мин алынам дидем. Минем әти инде күп нәрсәтегә белгән, машиналарны белгән. Шулнан калгандыр дип уйлыйм инде. Менә моны ясар өчен күп кенә станоклар кирәк бит. Токарный станок, фрезерный станок,
Bütünüsü kirek, olanı bildirge kirek, bit işini bildirge kirek. Min bit muzikant kına, min bit teknika boyunca okumagan. Mine şulay tirip, öğrendim indi. Hayır, birisi çıkmasa iki çıkay. Siz tege 700 yıllık kurayını yasap çıkaldınız mısın? Çıktım, Көп mü vakit içinde? 3 ay. Oo, tez eкен. Достар, тугандар һәм почти тугандар, менә шундый бик кыска гына репортаж булды бу Дәрт Фесттан. Мин көткәнчә булмады инде бу. Без сезнең белән саубуллашабыз.